Сәлем минем нәни дустым. Мин синең нидер ясау белән янып торган күзләреңне күрергә бик шат. Шаян пластилин сиңа сюрприз әзерләде. Бүген без үз кулларыбыз белән яңа ел бүләге әвәләячәкбез. Бу син якыннарыңа гаҗәеп кул эше бүләк итә алачаксың дигән сүз. Мастер-класска керешер алдыннан зәңгәр төстәге кагазны тигез туры пычмаклык килеп чыгарлык итеп икегә бүклә, янына яшел, ак, сары һәм кызыл пластилин куй. Һәм әлбәттә пластик кискеч һәм очлы таякчык турында да онытма. Яңа елга иң шәп бүләк тәбрикләмә әвәләүгә керешәбез. Син ни өчен кагаздагы матур юлламаларны русча открытка дип атаганнарын беләсеңме? Чөнки елек аларны почта аша җибәргәннәр, һәм ул конвертсыз хат кебек ачык булган. Хәзерге вакытта тәбрикләмәләр бүләк белән бергә бирелә. Аңа яхшы теләкләр һәм бүләк алучының исемен язалар. Шәп, әйеме? Бик шәп. Безнең ачык зәңгәр тәбрикләмәбездә тиздән кар көрте барлыкка киләчәк. Моның өчен ак пластилиннан кечерәк кисәк бүлеп ал һәм аны кырыйга куй. Аннары калган материалдан бармаклар ярдәмендә озынча деталь яса. Аста ул тигез һәм туры пычмаклы, өстә киресенчә ярым түгәрәк һәм бераз дулкынлы булырга тиеш. Ахыр чиктә бу бит кар көрте. Әлеге детальне зәңгәр тәбрикләмәбезнең аскы өлешенә беркет һәм бармаклар белән пластилинны аскы пычмаклар ак төс белән капланырлык итеп җәй. Кар көртебез көпшәгрәк күренсен өчен аңа бармаклар белән баскалап ал. Менә шулай булды. Хәзер яңа ел сылуын ясаячакбыз. Бу кем дип уйлыйсың? Кар кызы дисеңме? Юк, бу чыршы. Моның өчен яшел пластилиннан бер кисәк бүлеп алабыз. Учлар белән бераз озынча шарчык әвәлибез, аннары бармаклар ярдәмендә аңардан очы түгәрәк, асты дулкынлы булган өч пычмак ясыйбыз. Бу безнең яңа ел сылуыбызның аз көлеше булачак. Шуңа аны кар көртенең нәкъ өстенә беркетәбез. Чыршы тагын да пөхтәрәк күренсен өчен өч пычмакның башын очлырак, кырыйларын тигезрәк ит. Чыршыбызны чыннан да айырып булмасын өчен аңа кискеч белән энәләр ясыйбыз. Сызыклары күп булсын. Менә шулай. Чыршыбызның киләсе катында нәкъ шулай ук ясыйбыз. Башта шарчык әвәлибез, аннары яссы өч пычмак ясыйбыз, тик кырыйларын бераз бөрәбез. Бу деталебезне чыршының аскы каты өстенә урнаштырырга җайлы булсын өчен кирәк. Аны беркетәбез дә кискеч белән яңадан энәләр ясыйбыз. Безгә тагын нәкъ шундый ике деталь кирәк булачак әле. Шунсына игътибар ит, дустым. Һәр кат алдагысыннан кечерәк булырга тиеш. Минем арттан кабатла, ярыймы? Син яңа елга бар җирдә дә чыршы бизәмәгәннәрен белә идеңме? Мәсәлән, Мексикада балалар пальма бизиләр һәм үзләренең кыш бабай бүләкләрен нәкъ менә аның өстеннән эзлиләр. Һиндстанда йортны бары гирлянда һәм тере чәчәкләр белән генә бизиләр. Кытайда өйдә бизәлгән мандарин агачы куялар. Африкада яңа ел агачы булып бабаб хезмәт итә. Бездә балаларны кем котлый һәм бүләкләр бүләк итә? Әлбәттә, кыш бабай һәм аның оныгы кар кызы. Алардан бүләкләр көткән арада без инде матур чыршыбызның очына да менеп җиттек. Бераз яшел пластилинны ал, аңардан шарчык әвәлә, кырыйлары дулкынлы яссы өч пычмак яса һәм очлы капкач барлыкка килерлек итеп, өстән кырыйларын тоташтыр. Аны чыршының башына кигезеп куябыз. Яхшылап беркетәбез һәм кырыйларын тигезлибез. Пластик кискеч белән энәләр ясыйбыз. Менә шулай. Болды. Бик матур килеп чыга. Афәрин, дусларым. Шәпшен яңа ел тойгысын бүләкләр генә алып киләме? Юк, минемчә яңа ел хисе куе йомшак кар белән бергә килә ул. Чөнки ул бар дөньяны әкияти итә. Әйдәгез әле, дусларым, әкиятның бер өлешен тәбрикләмәбезгә дә күчерик. Моның өчен безгә ак пластилиннан кечкенә кисәкләр шеметеп алырга кирәк булачак. Алардан шарчыклар әвәлибез һәм зәңгәр су кагазыбызга ябыштырабыз. Бу безнең кар булыр. Ура! Безгә аны әвәләве тагы да күңеллерәк булсын өчен әйдәгез яраткан яңа ел җырын җырлап алыйк. Үсте чыршы урманда шаулап торды ул анда.
Жәйін дә, қышын да зифа, яшел ул һаманда. Достым, қар бүртіклері әуелеуні һәм жырлауны дәвам итәбез. Жел бурананы юатты, жыр киләп йоклатты. Туңа күрмә диде суык, қар юрганын япты. Шабып ерде қурқақ қуян шыршыбыз янында, усал бүрі, йырткыч бүрі килді қойшағында. Қарда атлаған тауышлар ашық ишетілә, ақ яллы ат буранда пышқыра килә. Қар бүртікләрін ясыйбыз, дусларым. Утын тиеген қарт бабай бик тиз килеп жетті. Матур шыршы, сылу шыршы аңа еріп кетті. Хәзір шыршы бизәлгәнсің, мәрҗәннәр илгәнсің. Бик күп шатлык безгә син алып килгәнсің. Ура! Нинди уңган булган без. Җырлар да җырлыйбыз, эш белән дә шөгыльләнәбез. Кара дустым, тәбрикләмәбездә ничек картшы? Синең ничә кар бөртеге килеп чыкты? Минем мәсәлән 15 булды. Хәзер безнең яңа ел сылуыбызны бизәр вакыт җитте. Шыршы өчен кызыл шарларны ничек ясарга икән? Моның өчен кызыл пластилинны ал, аны кичерәк кисәкләргә бүл, һәр кайсыннан шарчык әвәлә һәм шыршыбызга беркет. Минем төгәл 7 шарчык килеп чыкты. Әле тагын сары төстәгеләр өчен дә урын калдырасы бар. Афәрин, дусларым. Булдырасыз. Хәзер кулга сары пластилинны алабыз. Карау нинди матур. Аңардан кичкенә кисәкләр бүлеп алабыз һәм шарчыклар әвәлибез. Ничек җәһәт эшлибез, Хәзер килеп чыккан шарчыкларны сулукайыбызның өстенә әләбез. Син инде шыршы бизәдеңме? Мин дә бизәдем инде. Хәзер шарчыкны пластилин шыршыбызның очына беркет. Кара, мин төрле зурлыктагы шарчыклар ясадым. Булай тагын да матуррак килеп чыкты. Ой, без шыршы бизәгән арада тагын кар яуган икән. Шуңа калган ак пластилинны кар көртенә генә үстим. Менә шулай, безнең гаҗәеп яңа ел тәбрикләмәсе инде әзер. Аны кемгә бүләк итәргә икән дисеңме? Моны инде үзең хәл итәрсең. Мин сезнең белән сау булашам. Хуш, дустым.